Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек матур юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Масаутов Марат Шамил улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Разия Сулеймановна, яраткан тормыш иптәше Гөлия Фуатовна, уллары Илшат һәм Реналь, сеңлесе Руфия Шамиловна, кызы Рәмзия тормыш иптәше Раил, балалары Амира, кызы Эльвира котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балам, сөекле тормыш иптәшем, 1971 елның 28 ноябрендә гаиләдә көтеп алынган беренче сөекле бала булып якты дөньяга аваз салды. Авыл мәктәбендә 8 сыйныфны тәмамлап, Иске Кулатка СПТУ-сында белем алды. Кулына дипломын алган яшь егетне армия сафларына чакырттылар. Кайткан көненнән бирле гомере буе намуслы килеш ул шофер буларак хезмәт итә. Кызганычка каршы бик иртә, Маратка бары 27 яшь чагында аның әтисе үлеп китте. Шуңадыр инде балабызга гаиләнең бар авыр ир-ат эше һәм мәсьәләләре дә җилкәсенә төштеләр. 30 яшендә ул үзенең яраткан тормыш иптәше, сөекле киленебезне очратып матур гаиләсен корды. Аллага шөкер, тату гаиләләренең яшәешләре белән мин бик канәгать. Үзеннән ерактарак торсалар да, алар мөмкинлекләре чыккан саен кайтып китеп, ярдәм итеп йөриләр. Мин аларга бик рәхмәтле. Бер туган кардәшләреңнең дә син олы таянышы һәм терәге. Сеңелең өчен беренче булышучы да, ярдәмче дә әле. Без сине бик кадерләп, хөрмәтләп яшибез. Улым тугач, булыр дип терәген, ак биләүгә аны бәйләдем. Бәхетле була күр бер үк дип, күңелемнән теләк теләдем. Шөкер Алла, кабул булды теләк, балам минем олы шатлыгым, картлык көнемдәге ышанычым, иң дә олы булган байлыгым. Котлы булсын улым юбилеең, инде ярты гасыр яшисең. Көне-төне гаиләм, балалар дип, җиң сызганып тырышып эшлисең. Рәхмәт сиңа шундый булган өчен, әниеңнән изге теләкләр. Сеңелең һәм ни бар туганнардан алар булсын матур бүләкләр. Яраткан тормыш иптәшем. Шул дәвердә гаиләм минем өчен иң кыйммәтле, иң олы байлыгыма әверелде. Кадерле ирем мине бәхетле хатын итеп, балалар шатлыгы татырга мөмкинлек бирде. Бүгенге көнгә кадәр без үлфәт мәхәббәттә бер-беребезне хөрмәт итеп яшәп киләбез. Алда да Раббым безне шушы изге хисләрдән аермасын, ялгыз канат кагырга һич язмасын иде. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насип итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Санама син узган елларыңны, картаерга сәбәп эзләмә. Салса салсын гомер мизгелләре, җир чыгын якты йөзеңә. Яшьлек кенә түгел, гомер үтә. Тик шулай да әле ашыкма. 100-гә кадәр яшәп, 100-гә кадәр гашыйк булып яшә тормышта. Сөекле кешем минем, кояшта язын гомер телим сиңа. Куанычлы гел янәшәңдә булсын. Кайгы хәсрәт күрми, шатлыкта һәм бәхеттә генә яшәргә насыйп булсын иде. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Син булганда якты көннәрем. Юбилеең белән җаным сине котлап, исәнлек, саулык сиңа телимен. Кадерле әтиебез, без дә әниебезнең матур теләкләренә кушылып сине ихластан юбилеең белән котлыйбыз. Син олы хәрефтән әти безнең өчен. Гомердә дә ардым димәдең. Эштән кайткач та безнең белән уйнарга тырыштың. Бүген юбилееңдә әниебез белән тигез гомер кичереп, алда картлык көннәребезне безнең бәхеткә күмелеп яшәргә насыйп булсын дип телибез. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти, син булганга тормышыбыз күгендә, терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүгендә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Әти, гомереңдә һәрчак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Кадерле Марат Шамилович, чын күңелдән бар изге теләкләргә дә кушылып, олы юбилеегыз белән котлыйбыз һәм якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп тапшырабыз. Азмы күпме йылызган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып,
Kirge belekeş tuğan, başta tepi yuvalgan, ondan isim koşulgan, zor durmuştan atlay indi yubiler bulgan. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Partilen kulga algan, mektepke ola yol salgan, göz açıp yımıgan arada bir köp diplamılı bulgan. Eşinde de maqtalgan, sınatmagan, danılangan, özü de sizmişi kalgan, bugün yubiler bulgan. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Yubilerini zorlayız, oңышlarını hoplayız, şın yürekten, saf көңілден birgeleşip kutlayız. Sina qarap toymayız, şepsin diye bayılıyız, senin için bakallarını көтермеше koymayız. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Sıkı barışın көңілден minde matır yubiley bilen tebrik etem. Bir alkışlık hadi. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Boldun sinde yubiler, ağılsın mıngılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Sanduaçlar ıtıp